Тапшыруыбызның алдагы котлап сәламен без Никулино станциясында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Наиля Сабитовнага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан 3 кызы, кияүләре, оныклары һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле фәрештәбез бүген үзенең картлык түренә аяк атлап горур килешкерә. Әни, инде дистәләгән еллар без шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешебезгә эндәшәбез. Ул да безгә балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән. Безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әти-әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәрчак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратабыз дип әйтәбез һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син кияү киленең өчен дә кайнана түгел, ә сердәшче, дус һәм әни була алдың. Алар да сине бик хөрмәтләп яшиләр. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз сөеклебез. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса, җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә килмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Наиля Сабитовна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегез котлы булсын. Чәчәкләре матур